TV. Selam dostlar. Efirda siz kütüp algan, siz yaratkan, sizning zengin ekranlarınızdan min yalqınlı koynar selam jiberem Rifat Zaripov'tan deb bilirsiz dostlar. Galatdagıcha, her vaqtdagıcha bizning Tatariston Respublikasining turli rayon shaharlaridan kelgan talantlı yigit qizlarimizni jir ham mung biyu ülkelerinde sınab qararmiz. Albatta endi Mina şuşu jir ülkesinde sınavşı, yardımcı, benim yakın dostum, sizning yaratıp ilgirgen super popper talantlı DJ'miz DJ Ayon bulacak. DJ Ayon Kazan in the mix. Ayon bilen tanıştırdım, özümni aytdim. Biz hazır, siz hazır bolsagız, oyuncularımız bilen tanışıp başlayalım. Bizning birinchi oyunchimiz Халил Билалов Ярчалы шәһәрендә туып үскән. Кыш көне буш вакытларын хоккей уйназдырса, җәй көне буш вакытлар гомумән булмый дип белдерде. Тормышындагы зур максаты акыллы балалар тәрбияләп үстерү. Үзенең начар ягын тиз кызып китүчәнлегендә күрәм. Тормышта тырышкан табар, ташка кадак кагар девизына тугры калып яши. Халил, мен сиңа шундый сорау бирәм. Син инде анкетада язгансың. Буш вакытымда кыш көннәрендә хоккей уйныйм дигәнсең. Җәй көннәре бөтенләй дә буш вакыт юк дигәнсең. Нишлисең, ничек уздырасың? Җиләк җыям. Аштан үлмәскә акчашларга кирәк. Җиләк җыеп, җиләк сатасың моны. Бер җиләкнең бәясе ничә сум? Бер чиләкнекеме? Ничек сөйләшәсең инде? Аңлашылды, уен барышында сөйләшербез Алла теләсә. Бик зур рәхмәт, танышуны дәвам итәбез, күчәбез икенче уенчыбыз Сергей брат. Сергей Быков, Казан егете, 35-нче лицейда физика укыта. Шул вакытта Junior Skills буенча электромонтаж концепциясенең региональ эксперты. Иҗат эшен Татар ил төркемендә Илнар Хакимов белән берлектә алып бара. Кумиры Виктор Цой. Сергей, сиңа да шундый сорау инде, менә монда кешеләр буш вакытта бизнеска кирип чымалар. Синең буш вакытлар буламы? Аны ничек уздырасың? Кешенең буш вакытларында нишләсен инде? Әлбәттә, һава карап, дөнья карап шигырьләр язасың. Син шигырьләр язасың. Әлбәттә. Бәлки берәр шигырыңны сөйләп узырсың. Алла берсә корпоративта. Әле без синең белән корпоративларда да очрашасы бар икән. Бик зур рәхмәт, танышуны дәвам итәбез. Күчәбез. Икенче уенчыбыз кызларыбыз ягына киләбез. Безнең Лейсен. Лейсен Гыйльметдинова, Әгерҗи районы Тукай авылы кызы. Кияүдә тормыш иптәше Кәрим белән бер кыз үстерәләр. Лейсен төрле чаралар, туйлар, юбилейлар алып бару белән шөгыльләнә. Иң зур хыялы ниндидер яңа иҗади проект уйлап чыгару һәм шуны үстерү. Лейсен тормышта һәр адымны уйлап, якыннары белән киңәшләшеп эш итәргә тырыша. Лейсен, син безнең алып баручы буларак та эшлисең икән. Бу җәй сезоннары ничегрәк үтә? Эшләр бармы, заказлар күпме? Рифат, мен гомумән алып баручы гына булып эшлимен. Шуңа күрә Аллага шөкер зарланмыйм. Эш бар, эш булып торсын. Атны сайын эшлибез, атна узагында да, атна ортасында да эшлибез, Аллага шөкер. Алып та барасың, алып та кайтасың. Алып та барам, алып та кайтам. Аллага тапшырган алайса. Бүген мин алып барам, син алып кайтырсың, яме? Обязательно. Все, сөйләштек. Күчәбез танышыр өчен 4нче уенчыбызга Диана. Диана Шамсетдинова, Чистай районында туып үскән. Бүгенге көндә мәктәптә 11нче сыйныфта белем ала. Буш вакытларында җырларга, шахмат уйнарга ярата. Бүгенге көндә хыялы бердәм дәүләт имтиханнарын 99 баллга тапшыру. Тормышта бер нәрсәдән дә, бер кемнән дә курыкмый. Диана, син әле бик яшь икән, 17 генә яшь дилгән, әле мәктәпне генә тәмамлап киләсең икән. Планнар, уйлар, хыяллар зурдыр. Кайда укырга керергә телисең? Киләчәккә нинди планнар синең? Син миңа бик авыр сорауны бирдең инде. Мин җырчы булырга да телим, инженер да булырга телим, белмим. Кем булачагыңны әле билгесез әлеме? Язмыш үзе ничек язган булса, шулай килеп чыгыр. Кайсы хәерле булса, шул ягы булсын. Уңышлар телибез сезнең һәммәгезгә дә. Һәм без барыбыз да әзер. Беренче турны башлыйбыз, дуслар.
Егетләр, кызлар, әгәр сез әзер булсагыз, хәзер башлап җибәрәбез. Экран белән башлыйбыз беренче турны. Безгә экран ярдәмгә кирәге чыгачак. Экранда төрле артистлар, төрле җырчылар, актерлар, шәхесләр кыскасы пәйда булачак. Сезгә бары тик аларны танысагыз, тиз генә кулны күтәрәбез, аның яки берәр җырын җырлыйбыз. Я кем икәнен ничек тә булса аңлатырга кирәк була. Исем фамилиясын гына әйтәсе түгел. Мин таныйм икән, сезгә 10 балл бирәбез инде. Карыйбыз, игътибар экранга. Ага, исән беренче кул синдә. Мәскәү татары җырчы. Мәскәү татары. Аның инде туганы хәзер мәрхүм абыйсы Хайдар Бегичев. Хайдар Бегичев булгач, аңладым. Теле шунда тора менә. Шунвали дип җырлый. Бегичева инде. Халида Бегичева. Халида Бегичева. 10 балл синеке. Күчәбез чираттагы шәхесебезгә. Кайсылар? Тагын ләйсән. Бу кызны кино актрисасы бер фильмда бер студент егет урлап качты, тауларга алып менеп китеп, спальный мешокларга салып. Аңладым. Бу без яраткан кино инде. Иң яраткан киноларыбызның. Ул әле шуннан мәтәлләп чыпта китә. Бу кыз Наталья Валерий түгелме? Шул бугаймы? Наталья Варлей. Шул инде, шул минемчә татарчалар русчалы шулай була ул. Ярар, дөрес йөреп чыктым, 10 балл синеке. Так, өченчесен карыйбыз шәхесебезне. Егетләр давай. Егетләр дигәнем сразу малай. Хәлил куллар күтәрде, бизнес. Рыжий. Ничек дип әйтәм инде? Ничек бар шулай? Җырлыймы, бийиме? Матур, җырлый, җырчы. Җырчы? Ага. Бүксәле. Нинди җыры бар? Эх, бу дөнья куласа, әйләнә дә бер баса, дөнья зары мәңге бетмәс, җырлап яшик ичмасам. Илназ бак. Молодец, 10 балл синеке. Илназ малай сөйләп кенә тора икән әле. Аргандыр. Ярар, күчәбез 4нче шәхесебезгә. Диана. Голоста катнашкан, Казаннан су җырын, нәрсәдер, су буйлап җырын. Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Дөрес. Дөрес. 10 балл синеке. Һәм күчәбез чираттагысына. Диана. Так, ул русча җырлый. Ага, рус эстрадасыннан бу. Да. Әйбәт. Нинди җыры бар? Я вернусь перелетной птицей, ранним утром постучу. Бу җырында җырлый ул. Шул җырны җырлый ул. Да. Каролина Малу. Юк. Ани Лорак. Шул түгел. Шулмы? 10 балл алайса. Дуслар, инде ниһаят без инде җырчыларыбызны, шәхесләребезне йырып чыктык бугай. Үзем дә шыбыр тиргә баттым. Көчкә хәл белән генә таптык. Күчәбез 2нче турга. Икенче турда җәмәгать, дусларым, кадерлеләрем, сезне инде без музыка өлкәсендә сынап карарбыз. Безнең диджеебез сезгә 3 төрле музыка куячак. Сезгә тыңларга җырчының исемен һәм җырның исемен әйтергә кирәк була. Халил, синнән башлыйбыз инде. Давай җиләкләрне оныт хәзер, җырны гына тыңлыйбыз. Киттек беренче җыр. Нина, тавышы менә хәзер син әйтергә тиеш инде аның. Кем бу, нинди җыр бу? Белмим. Ах, менә бит шундый конкретный җегетләр бездә сразу белмим диләр. Мин сиңа булышам, Башкортстанның атказанган артисты. Соңгы арада Татарстанда да бик популярлашып китте. ТМТ каналыннан клиплары бик кишәйләнә. Алар бөтенесе дә Башкортстаннан инде, бу җырчылар. Бөтенесе дә димәс идем, Татарстанда да шактый шәп җырчы җегетләребез бик күп, кызларыбыз. Хатын кызмысың бу? Ират бу. Ират. Бөтенесе шутлап китсәм хәзер. Җавап 1. Юк җавап. Санап та тормый. Айон өлгеррәк булып чыкты. Айон куй.
икенче ярым сиңа Тиң түгел, үкенәсеңдер. Ул бит син түгел. Икенче ярым ул бит син түгел дип Әнвәр Нургалиев җырлады. Ярар, ишетмәгән булсаң, белерсең, исеңдә калдырырсың, тыңлыйбыз икенче җырны. Хатын кыз инде бу. Шулайдыр инде. Хәлил әйт әле, кем бу? Хатын кызмы, Иратмы? Ират белән хатын кызмы? Зәйнәп Фәрхетдинова белән Зөфәр Билалов. Дөрес, әйе, молодец. Җырларның исеме? Тайда-да, тайда-та-та-та. Син миңа кирәк, мин сиңа кирәк. Молодец! Айон, куй җырлыйк. Бери булып китсен бу ике йөрәк. Менә бит, әйбәт, нормальны. Җавапларны белә башладык. Тыңлыйбыз өченче җырны. Матур җыр. Молодец, матур җыр икәнен дөрес әйттең. Теле очында тора, мен әйтеп кенә булмый шул Менә менә. бая телешеңдә торадыр әйткәнең хәзер. Чөнки менә җырларны бөтен кеше җырлый. Әйе, Шуның бөтен кеше өчен җырлый. аны белеп тә бетереп Әйдә, булмый. любой кеше икән әйтәбез дә җырның исемен генә әйтте. На-на-на-на-на-на. Китә һавалары да Әйе, шул җыр, җырның Киек казлар. Дөрес, киек казлар. Молодец, твой отец, дип әйтәсең килә. Куй, Айон. Сызылып кала сәңгәр юллары, Азалар кебек үтә, өзелеп үтә, Антымаслык яшелек яллары. Астагфирулла, үземдә әллә кайларга кереп китеп барам. Хәлил, мин сиңа киек казлар дип әйткәнең өчен 5 балл бирәм, ачуланма, әмме. Ну җырчысын таба алмадың инде. Җырчысы Рим Ибрагимов иде. Ярар, 5 балл да әйбәт балл, әле тегеләрне өстисең. Күчәбез икенче уенчыбыз янына. Сергей, ничек кәефләр, хәлләр? Кәефләр бик охшый. Бик ошый. Ну шигырь язган кеше җырларының барысын да белергә тиешсең инде син, әйме? Үземне кем беләм? Үзеңне кем беләсең? Сынап карыйк әле, киттек, беренче җырны тыңлыйк. Сергей, әйдә инде. Бик таныш күңелне ярсытып алды. Бик белгән җыр, бик популяр җыр заманында инде рәхәтләнеп җырлыйлар. Хатын-кыз Син җырлый. белән хатын кыз җырлый, шуннан соң сүзләрендә син минем сөйгән ярым. Әйе. Шулайдыр инде. Менә Аюнның вакыты чыга шул. Аюн, куй. Уйлам әле, картаям дип үземәле үзәгемне. Минем өчен син һаман шибәр әле. 2007 елларда бик җырлап йөргән. Әйе, Гүзәл Әхмәтовны уйлам әле картаям дигән җыр иде. Яшь ул, яшь. Яшь. Ярар, әйдә тыңлыйбыз икенче җырны. Бик күңелле. Бик күңелле. Булар дуэт, яшь дуэт. Яшь дуэт. Мужиге, Мужиге, Ират хатыны Балтачныкы. Әйе, арчага якын. Әйе, ну. 1, 2, 3. Җавап. Як. Сиңа әйтим. Аллалы дәридем. Тормыш юлымнан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Гашык булам көн сайын дип җырлый Азат һәм Алсу Фазлыевлар.
Менә бусын, пожалуйста, белергә тырыша. Өченчесе, киттек, тыңлыйбыз. Ну, ул менә шушы җырлауга тапшыруын башлаганда исәнләшеп иң беренче килеп чыкты бу җегет. Әйт кем? Көзгә куергамы? Көзгә куй. Алдыңга. Син минем кем икәнне беләсеңме соң хоть? Алдыңга көзгә куймы дип әйтим, шакай. Әйт әле, кемсең мин? Көзгә куйма, исем фамилияны әйт әле. Менә җәмәгать, дуслар, җырлауга тапшыруына килгәннәр. Әмма ләкин көзгә куеп кына таныталар мине. Исем фамилияны да белмиләр. Таныш булыйк. Рифат Зарипов булам. Мине таныдымасың? Сергей Быков була. Рәхмәт, җырның исеме? Исемне белмәгән исем җырны беләмен инде. Куй әйдәк. Үзебезне лекен бирмәдек, ятны тимәдек. Без бит авыл малайлары, бер кайчан сер бирмәдек. Бер кайчан сер бирмәдек. Мин вәгъдә иткән кызык мизгелләргә килеп җиттек, җәмәгать. Күчәбез без кызлар ягына, егетләргә пока-пока дибез дә. Кызлар, приветлар, ничек кайфлар, ничек хәлләр? Кәефләр шәп, Аллага шөкер. Алай булса әйбәт. Җырчыларны беләсездер, таныйсыздыр, сезне дә җыр өлкәсендә генә сынап карыйсы килә. Тыңлыйбыз беренче җырны Ләйсән. Таныш җыр инде бу. Әйт инде, хатын кыз җырчы, бик популяр. Ире Илдар Хакимов. Гүзәл Уразова. Гүзәл Уразова, нинди җыр? Эй, Алла, аян. Ясын берсенәсен сөюгә шәшәмәсен бер кайчан сүрелмәсен. Эх, Алла. Белә булгансыңдыр да бит, но бит җавапны әйтмәгәч бал биреп булмый, кызганыш. Ярар, күчәбез инде икенче җырга. Алина Сафиуллина. Хатын кыз бәхетемсең әле? Әй, шулайдыр бәлки. Алина Сафиуллина. Алина Сафиуллина, нинди җыр? Хатын кыз бәхете. Шулдыр ул хатын кызның. Дөрес җыр, җырында дөрес. Эльвира Хаматова, Алина Сафиуллина. Афәрин, молодец. Менә монысын ярып чыктык. Айон, куй. Дiyarım, balalarım, ömrümün malışı, Şunadır xатын kızının бәхетле язмышы. Эх, менә бит, хатын кызның язмышы шулай була инде. Хитрыста тора хатын кызның язмышы. Молодец, Ләйсән, молодец. Тыңлыйбыз чираттагы 3нче җырны. Татар эстрадасыннан хатын кыз җырчы шулай ук. Әйе. Хатын кыз икәнен. Кыска итәкләрдә киеп чыга, шортиклардан да чыга ул. Юк, белмим мин бу җырны. Шортиклардан, кыска итәкләрдән кем безнең сәхнәгә чыга? Кызганыш, монысына да җавап юк. Тыңлыйк инде Айонайда. Бу җырчыны беләсеңме соң? Ландыш Нигъмәтҗанова. Ландыш Нигъмәтҗанова иде шулай. Ярар. Борчылырга урын юк, сәбәп юк. Күчәбез Диана синең янга. Диана, монда иң яшьләре син. Борчыласыңмы? Әз генә генә. Әз генә. Борчылма, нормально. Тыңлыйк әле беренче җырны.
Канчагы нәрсәдер баранда. Нишләгән вакыт? Син дә шулай. Киткәнде. Әйдә Айон, әйт бер сүзеңне. Айон абыйың кыйгактый. Тыңла җырны. Син дә шулай сагына Карама җилләре Җыр булып килеп керәсең Наз тулы йөрәгемә Мин сине шундый сагындым дигән җыр иде бу Диана. Ярар, әле син яшь, әле бу җырларны тыңларсың, җырларсың, күңелеңә салып куерсың, репертуарыңа алырсың Алла бирсә. Икенче җырны тыңлап узыйк әле. Сине җаным парнасылы бүләк итәм. Исеме Марат берсе бар точно. Икенчесе кем? Дөрес. Булыша Марат Артур дуэты. Да. Җырның исеме Марат Артур дуэты. Җырын җырладың. Багыш нәрсәдер сиңа. Эх, Диана, шундый матур башлаган идең, җавап булмады шул. Айон кой. Яратам мин сине җаным Барнасыңны бүләк итәм Була минем яннарымда Сиңгел иркем Яратам мин сине җаным Шулай, яратабыз. Но Артур Марат дип әйткәнең өчен, ансын әйткәнең өчен мин сиңа 5 балл бирәм. Но җырны әйтә алмадың, ансына 5 балл калып тора инде. Ярар. Чираттагы соңгы җырны да тыңлыйк та, тулы җавап әйт тә 10 баллны алып куй әле. Киттек. Җырның исеме? Теңге урам. Кем башкара? Альфина Асхамова. Молодец! Айон куй. Япны кабуламый У минем өчен туган Урлама зинаны миннән Калдырчы төнгә урам Калдырчы төнгә урам Ой Алла! Урамда да калдык, урамнардан да кирдек. Калганнары калып торды, алып калганнарын алып кирдек, дуслар. Инде ниһаять икенче турны да йырып чыктык бергәләп Аллага тапшырып. Күчәбез 3нче турга. Дуслар, кызлар, җегетләр, без инде 3нче турда янәдән әйләнеп кайтачакбыз экранга. Экран инде бу юлы барыбыз да бергә караячакбыз. Экранда төрле ребуслар, баш ваткычлар пайда була. Сезгә бары тик шушларны бергә кушып, аның сүзен генә уйлап табырга кирәк. Уйлар өчен вакыт бик аз, 30 гына секунд нибары. Шушы 30 секунд эчендә җавапны беләбез дә, кулны күтәрәбез дә, җавапны әйтәбез дә 10 балл отабыз. Беренче биремдә 3 сүрәт барлыкка киләчәк. Сезгә аларны нәрсә берләштерә икәнен әйтергә. Карыйбыз экранга. Ага, Сергей беренче кул синнән булды. Беренче Африка. Дип уйлыйсың? Иә. Молодец, дөрес сөйлисең, Африка. Икенче бирем нәкъ шундый ук. Сүрәтләрне нәрсә берләштерә? Карыйбыз экранга. Сергей, Мен каурый. Мендәр. Юк, мендәр түгел. кайсыгыз әйтте мендәр дип? Мендәр ми әйткән? Молодец, дөрес җавап мендәр. Диана сиңа 10 балл. Өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Ага. Хәлил, давай, брат. Ләйсән Гимаева. Әйләйсәң гимаю, нинди клип, нинди җыр? Авыл турында җырлы, чишмәләр турында җырлы. Кайсыгыз белә тиз-тиз генә авыл чишмәләр турында кирәкме, җырның исеме кирәк? Яшьлегем чишмәләре түгелме? Юк. Гафу итегез, табалмадыгыз, соң мәртәбә дигән клиптан кадр иде. Ярар, 4нче сорау. 3 сүрәтнең уртак ягын табарга кирәк. Карыйбыз, эзлибез. Диана, Сөт. җавап? Сөт. Дөрес, 10 балл сиңа, молодец. Соңгы 5нче сорау. Шулай ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә икән әйтәбез, дуслар, карыйбыз экранга. Ләйсән беренче кул сиңа. Энә.
Dürüst. Yine cevap. Şimdi barsına da dürüst cevaplar verdik desem, şimdi bizning klip kağına dürüst cevap biri almadık. Yarar. Barımız da cevaplar ayta aldı bu oyunda. Şimdi hazır nihayet umumi 3 oyunga da netice yasar vakitler kelip жетті. Менә шушы 3 oyun дәүрендә безнең Халил балларны җыйгансың син 25 балл. Җитәме? Җитә. Сергей җыйган 10 балл. Җитә. Яхшы. Бик әйбәт. Һәм безнең Ләйсән җыйган 40 балл. Диана 55 балл җыйгансың. Дуслар, барыгыз да үзегезнең балларыгызны белдегез. Хәзер инде күчәбез 4нче турга. Инде 4нче турда сез хәзер үзегезнең өйдән әзерләп килгән үзегезнең матур җырларыгызны безгә бүләк итәргә тиеш буласыз. Монда инде балларны белдегез, хәзер тырышып җырларга гына кирәк. Компьютер үз бәясен җырлап тәмамлагач куячак. Халил, синнән башлап җибәрәбез. Рәхимет. Кайчакларда бу язмышны булмыш ул аңлап, сине түгел үземне яшим мин алдап. Үзем юк дигән булсам да сине миңа кирәк. Бер-берсенә каршы килә акыл һәм йөрәк. Юлларыма каршы чыкма Кулларымнан ялгыш тутма тик син. Ышана күрмә зинһар, минем өчен бары тик син бар. Үзем сине куган булам, кит дигән булам. Башкаларны шулай гашыйк ит дигән булам. Бу дөньяда башкалар күп, тик сине бер генә. Сине гашыйк итә алган ул бит мин генә. Юлларыма каршы чыкма Кулларымнан ялгыш тутма тик син. Ышана күрмә зинһар, минем өчен бары тик син бар. Белән күрсәм ялгыш синең үзеңне. Ачуымнан көчкә тыям мин үземне. Яныңа да килә алмыйм, китә дә алмыйм. Ләкин сине башкаларга мине бирә алмыйм. Юлларыма каршы чыкма Кулларымнан ялгыш тутма тик син. Ышана күрмә зинһар, минем өчен бары тик син бар. Юлларыма каршы чыкма Кулларымнан ялгыш тутма тик син. Ышана күрмә зинһар, минем өчен бары тик син бар. Тик син
Ышана күрмәс зинһар, минем өчен бары тик сине бар. Минем өчен бары тик сине бар. Badis, badis. Bulunu hali badis. Diğer İsa tabi seni işitse. No, onun isminden de ballarını qarab o'tik ali. Kompyuterimiz necha ball qo'yar ekan? 85 ball. 85 hayvat edil Halil. Qarar mana yo'q qada 85 ball qo'yila. Mana Sergey chiqib jurlasa necha ball olirmikan? Rahim etali, chiqadi. Sulanıp tünle köke qarayım, Kile yıldızlarga ışasım, İnge qanat qo'yib meni bayga, Zühre kızna kile qışasım. Hay Zühre kız, ayda sin bit yalğız, Yo'q do'stqayın, Suyib nazlarga. Amin Tahir nasib etgan yazmış, Yalğızıma o'tda yanarga. Kunlashaman qarab to'lgan ayga, Ko'z yetkanga ana Zühre kız. Işıp menir idim yanlarına, Tek bulmuş ol bitmin kanatsız. Tünlü kökte Zühre yıldızının yaktısın. Көңілімде Haman uylarımda Tıra ay kızı. Yusuf'ның бит булган Зөләйхасы, Галияне сөйгән Захире. Бергә булыйк бездә хаяй кызы, Төшсин җиргә көтә Тахире. Кил яныма, яшим сине көтеп, Ялгызлыктан Canım sızlana. Koşi gayde Tahir Zühre köbek, Jiter indi yazmış sınarga. Aferin Sergey. Alkışlar sana, bek zor rahmet. Şunday motor jırlar bilen bizni suyundirganing üçün. Endi biz o'zimizning reportajimizni şoşı radioda devam etacakmiz. Bek zo'r rahmat aytamiz Sergey senga motor jırlaring uchun, gitarlar olib kelib bizning ko'ngillarimizga kirgan motor she'rlar bilan motor kuylar yetkirganing uchun. Endi bizning kompyuterimizda, aparatimizda o'zining ballarin senga ko'rsatadi hozir. Baribizda qaraymiz. 90 ball do'stlar, 90 ball! Do'stlar, kayflar ko'tarinki, kulib turamiz, yilmayib turamiz, biyib turamiz, jirlab turamiz. Siz de motor ettirib zilshib o'tiringizda biz davom etamiz ham chaqirib chiqaramiz. Laysan seni. Толарасы, толда бұлбұл баласы, Сағынғанда йонарыңа ұшып тына барасы. Сандуғашым бұлбұлым, сағындырдың күз нұрым, Ялғызлықтан ғынадыр бұлай мұңсуым.
Анасы таң қаласы, талларда таң қарасы, сағынғанда тыным белән тартып кына аласы. Сандуғашым былбылым, сағындырдың күз нурым, ялгызлыктан гынадыр болай моңсуым. Сандуғашым былбылым, сағындырдың күз нурым, ялгызлыктан гынадыр болай моңсуым. Талларасы таң қарасы, миндә йөрәк ярасы, икәүләшеп табайыкшы тавышулар чарасын. Сандуғашым былбылым, сағындырдың күз нурым, ялгызлыктан гынадыр болай моңсуым. Сандуғашым былбылым, сағындырдың күз нурым, ялгызлыктан гынадыр болай моңсуым. Сандуғашым былбылым, сағындырдың күз нурым, ялгызлыктан гынадыр болай моңсуым. Ялгызлыктан гынадыр болай моңсуым, болай моңсуым. Сандуғашым былбылым. Молодец, афарин! Сен бек зор рахмәт сиңа. Сандуғачларны, былбылларны сайратып алдың. Бек зор рахмәт. Балларны да карыйк әле. Ничә бал алып килерләр икән бу сандуғачлар. 86 бал. Әйбәт, 86 бал. Бек зор рахмәт. Диана, рәхим ит әле, чык әле. Бәхет ізлейм дүния күрем диеп, китсем дә мин туган ягымна. Хыялымда кире кайтар әшәр, тән җиткәннән көтеп зары бар. Җанга якын кешеләрем белән уйнап яшим серле калада. Әмма төшләремдә яланаяк, бүген буйлап чаба һаманда. Yıldızlarga үрелсә дә буем, тамырларыма җиргә бәйләнгән. Чишмәләрнең серле челтерәве, иң җырлыйсы җырга әйләнгән. Җанга якын кешеләрем белән уйнап яшим серле калада. Әмма төшләремдә яланаяк, бүген буйлап чаба һаманда.
Күңні гына берсем де Сиңа кайткаш мені қапыға дей балап Кім болсам да фая ерсем де Жан қойоқын кішілерім білер Ойнап ешім сірлік балада Әмет ішілерімде яланаяк Бұлын бұйлап шабам Хаманда Бұлын бұйлап шабам Хаманда Ой, әфәрин Диана, бек зор рахмет. Алланың 1000 миллион рахмәтләре булсын шушындай үзәгізгіш мотор жырлар белән безгә килгәнең өчен. Инде караоке аппараты да әлбәттә үзенең билгесен куя. Бары тик синең мотор жырларыңа. Карыйбыз. 92 балл. 92 балл җәмәгать бик әйбәт балларның берсе. Һәрберегезгә дә инде безнең аппарат үзенең бәяләрен бирде. Димәк, жырларны бетердек. 4-нче турныңда ахырына җиттек. Эх, дуслар, уен битеп тә тамамланып та куйган икән инде. Хәзер инде ниһаять кайсыгызның нишәнче урында икәнен әйтер мизгелләр җитте. Дуслар, безнең 4-нче урыннан башлап җибәрик. 4-нче урынны яулаган 100 балл белән Сергей достым, рәхимет, чыгалып безнең янга рәхимет дип чыгып бас. 3-нче урынны яулаган 110 балл белән Хәлил. Рәхимет Хәлил. Һәм инде 2-нче урында 126 балл иясе Ләйсән, синдә булды бу. 2-нче урын. Һәм инде безнең җиңүчебез 1-нче урынны яулаган яшь шибәр сылу гүзәл кызларыбызның берсе 147 балл белән Диана. Рәхимет. Дуслар, сез бердә борчылмагыз. 4-нче, 3-нче, 2-нче урынны алган уенчыларыбызга Йылдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге ательедан махсус сертификатлар белән бүләклибез үзегезне. Рәхим итеп, кабул итеп алыгыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Һәм инде безнең 1-нче урын яулаган Дианабызга шушындай махсус TMTV каналыннан сертификат белән бүләклибез. Үзеңнең иң яраткан мотор җырларыңны зәңгәр экраннардан TMTV каналыннан күрү мөмкинчелеге бар. Хөрмәтле тамашачылар, безне карап утырган дуслар, без сезне дә шушы залда, шушы бинада, шушы студияда көтеп калабыз. Әгәр үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, җыр өлкәсендә үзегезнең фотоларыгызны, видеоларыгызны, җырларыгызны гына юллагыз. Без сезне түземсезлек белән көтеп калабыз. Саубуллашыр минутлар да җиткән икән дуслар. Инде саубуллашыр алдыннан үзебезнең иң матур җырларыбызны сезгә бүләк итәм. Say
Ötün qarashların жылы яңгыр кебек назың, сенің пышағыңдай жиледі. Ғұмырға